Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне мин Назлыгөл Сөнгатова. Сез атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларыннан торган Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын карыйсыз. Дуслар, без һәр вакытта да кайдыр чабабыз, йөгерәбез һәм вакыт дигәнен тота алмыйбыз. Ә менә җырчылар вакыт белән дусмы икән? Кем махсус соңга кала? Кем план буенча яши? Һәм башка сорауларга бәйле җавапларны алдагы минутларда белербез. Башлыйк. ХИТ-ПАРАДны Анастасия Макарова ачып җибәрә. Ул элек вакыт белән дус булмаган. Ә менә хәзер алдан ук барлык эшләрен дә язып куярга өйрәнгән. Тик менә очрашуларга гына вакытында килеп өлгерми, еш кына соңга кала икән. Şiitelернең җитә төсләре, шиләренең татлы эзләре, әмсәндерә, тик йөрәккә кирәк җырларым, киң иделем норман кырларым, булсын гына, булсын гына. Татарстан, Алдагы резидентыбыз Филүс Каһиров өйләнгәч кенә вакытны дөрес бүлә башлаган. Әйе, ул тормыш иптәше белән бергә кич утырып, алдагы көнгә планнар кора һәм барлык эшләрешләрен язып куя икән. Ә менә консерваториядә укыганда Филүскә немец дип әйтә торган булганнар. Ни өчен? Чөнки ул бик тә пунктуаль, һәр вакытта да төгәл вакытында килеп утыра торган булган. Моңлы җырчы ХИТ-ПАРАДны дәвам итә. Ул сезнең экраннарыгызда. Жаным моңнар тулы, әйтер сүзем
қалды, бір мәл барысы. Юғалды, қайларда, бүгін сен қайларда. Қайдан іздем сені, құяшта айларда. Киік қаз юллары, юғары, исімім қабатлап, санимын йылдызларына. Киік қаз юллары, юғары, исімім қабатлап, санимын йылдызларына. Күткәннән жауапны біләмін ізлейсің, көп нәрсә өзгәрді, ник шуны сизмейсің? Мин башка, син башка, тимә син язмышка, күңелләр ышаган яралы атышка. Киеп қаз юллары, юғары, исімім қабатлап, санимын йылдызларына. Киеп қаз юллары, юғары, исімім қабатлап, санимын йылдызларына. Киеп қаз юллары, юғары, исімім қабатлап, санимын йылдызларына. Исімім қабатлап, санимын йылдызларына. ХИТ-ПАРАДны жырлы гаилә Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар дәвам итә. Алмаз әле гел соңга калырга яратмаган. Ләкин һәр вакыт кемнедер көтеп утыру арыткач, үземдә соңарып йөри башландым, җайланды да куйды дип шаярта Алмаз. Әйтергә кирәк, Алмаз белән Зөлфирәнең эшләре бер кайчанда план буенча бармый икән. Барысы да уйламаганда гына килеп чыга. Мәсәлән, алар бер генә клипларында алдан әзерләнеп, сценарийлар язып төшермиләр. Барысы да экспром рәвештә туа икән. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре қорлар ява, уйнап. Күз камаша ақлықлардан, сафлықлардан, саф хавасын булмай, тойып киштә сулап. Яндырмашы Раббым сагыш утларында, дөнья матур бары парлап атлаганда. Янәшәдә һәрчак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Барам әле урам буйлап, хискә чумып, мондай матурлыктан булмай һичтә туйып. Бәхет бит ул һәр чак безнең яна
янәшәдә яши белү ничек рәхәт шуны тоеп яндырмашы Раббым сагыш утларында дөнья матур барып парлап атлаганда янәшәдә һәр чак булсын аклык сафлык китерсеннәр туар көннәр барыш шатлык атлый әле урамнарны парлап кадерен белеп булган чакта янда парлар артыбыздан һәр чак калсын парлы эзләр ташып торсын күңелләрдән матур сүзләр яндырмашы Раббым сагыш утларында дөнья матур барып парлап атлаганда янәшәдә һәр чак булсын аклык сафлык китерсеннәр туар көннәр барыш шатлык янәшәдә һәр чак булсын аклык сафлык китерсеннәр туар көннәр барыш шатлык Әмнә Илнат Фәрхуллин билгеләгән җиргә җәмәгать 30-40 минут алдан килеп утыра икән. Әгәр дә башкалар очрашуга соңга калса, сабыр итеп кенә көтеп утыра. Вакытны дөрес итеп билгеләп, көнгә куйган план буенча барырга тырышам. Иртәгә эшлисе эшләрне уйда йөртәм дип сөйләде Илнат. Ул сезнең экраннарыгызда карыйк. Taşı canlı aşay Resimini yası başlayın Arayırak vakit tutmi Ersiz yürek niktir tüzmi Ak sirеннәрне күрдем Сирен мәхәббәт кәтердем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ак сиреннәрне күрдем Сирен мәхәббәт кәтердем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Безнең юллар үткән еллар Истән чыкмый изге уйлар Бакчадагы ак сиреньнәр Безнең турында сөйлиләр Ак сиреньнәрне күрдем Сирен мәхәббәт кәтердем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай Ак сиреньнәр, сиреньнәр Ай силиләр, силиләр Талага кунган сандугачлар Безнең җырларны килиләр Ак сиреньнәрне күрдем Сине мәхәббәт кәтердем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ак сиреньнәрне күрдем Сине мәхәббәт кәтердем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Сирен чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ла-ла
ХИТ-ПАРАДны мега популяр булган Данир Сабиров дәвам итә. Әйтергә кирәк, Данирның вакыты шуның кадәрле әс, шуңа күрә ешрак ул телефон буенча сөйләшә. Ә инде очрашуларга бик җитди мәсьәләләр булганда гына бара икән. Данир соңга калганны яратмый, ә менә үзе соңга калса, алдан һәр вакытта да хәбәр бирә икән. Эшләре күп булса, онытмас өчен Данир аларны кайдыр язып куя, билгеләп куя һәм һәр вакытта да көн календарына күз сала икән. Рахматымызды білдірәбіз. ТМТ каналы ашада білділер, ишеттілер. Илнат Фәрхуллин язған жыр бүгін жырлады. Талларым, елап, кала. Ак күлмәге хәтерімді, сулышымда исләрім, кишін ятып ирден тұрсам, тілімдәгіл ис біргелі. Талларым елап кала, сиңа барған юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Талларым елап кала, сиңа барған юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Зәңгәр тимәк төшіп қалған қызыл бұта биллігіде, миңа мәңгі ұмтылмасылық із қалдырдың көңеліде. Талларым елап кала, сиңа барған юлларда, яратуым шын көңеліде, зинһар ялгыз біргелеп. Талларым елап кала, сиңа барған юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Якын дусларымның берсе Роберт Халилов. Видео операторым да әйтер, исемен белмим, кафу. Ак күлмәге хәтеремдә, сулышымда исләрем, кишін ятып ирден тұрсам, тілімдәгіл исемек. Талларым елап кала, сиңа барған юлларда, яратуым шын күңелдә. Зал кушылыр микән? Сиңа барған юлларда, яратуым зинһар ялгыз, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Беренче бишлекне Айгөл һәм Эльмир Зиянгировлар башлап җибәрә. Вакыт бер кайчанда җитми. Барышны да ятка, чыклар алдыннан барлап чыгам дип әйтә Айгөл. Эшлисе эшләрен ул уйда йөртә икән. Ә менә Эльмир киресенчә дәфтәрләргә, блокнотларга язып бара һәм минутына, секундына кадәр килеп утыра икән. Айгөл һәм Эльмир дуслар безнең ХИТ-ПАРАДны дәвам итәләр. Зиянгировларның үзләрен карыйк. Акыш канатыдай ұша хатым, ак каурыдай хисләргә тулып. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык
жаннар, өмірің бойына яратқына. Түзе алмай хисләрем ташуға, мәхәббәт ташқындай сибелә. Ике ялқын бірге дүрлеп янып, ике йөрәк бірге җилкенә. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Күкләремдә парлы кышлар маңа, җаным тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, җырлап аккан ишелә җыңа. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, Гомрең буена яраткына. Көн азагында үзеңә шундый сораулар бирергә киңәш итәләр. Мин бүген нәрсә эшләдем, нәрсә эшләмәдем һәм нәрсә эшлисе калды. Әгәр дә барлык сорауларга да җавап бирә алсаң, син өлгер кеше. Җырчы Иркә дә бу сүзләр белән килешер, чөнки ул барысына да өлгерә һәм безнең ХИТ-ПАРАДны да дәвам итә. Ягымда упкын, йөрәккә кадалган, ашып үткән укына. Арыды йөрәк, арыды миннән арыды.
Гүзәл Әхмәтова да эшләрен әллән язып торырга яратмый. Бүген эшләсәм яхшырак булачак дигән девиз буенча яши. Очрашуга ул һәр вакытта да вакытында йөри. Мин туры сүзле кеше. Әгәр дә соңга калып килсәләр, турысын бәреп әйтәм дип сөйләде җырчы. Шыпшық көзі ғади өзі кішкене зәңгәр шашыға алып келдің бүлі кетіп қададың менің шашыға сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің Сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің Мин сөйем шыпшық көзін көрер күзге ғадиеме көріп туй аламын мұсен сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің сыйпап өсейдің шашыларымнан қыр шашығалары шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің шашқаңы білән ерегіме сен өзің келіп кірдің сен өзің келіп кірдің Чираттагы баскычта Ринат Рахматуллин. Ул һәр вакытта да билгеләнгән вакытка киләм ди, түгел кешеләрне ярата. Әмма соңга калучылар аның ачуын чыгара икән. Бик мөһим эшләрне мин кичтән язып куям. Иртә белән әлеге блокнотымны ачам, исемлекне карыйм һәм барлык эшләремне башкарам ди Ринат. Сине күзли, ұшырар мекен бүгін дейіп күзлер сине үзли. Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам. Бұ дүнияда мен бары тек сине бит ярадам. Құлларыма шәшек тұтып синің янға келген еді. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген еді. Ләкин менің үмітлерім кинәт тек үзілді. Қиын болды мен ашында білмем нешексім түзілді. Құлларыма шәшек тұтып синің янға келген еді. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген еді. Ләкин менің үмітлерім кинәт тек үзілді.
Кыйын булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Күрдем сине башка белән җитәкләшеп барганыңны, аңа карап шын күңелеңнән шатланып елмайганыңны. Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды. Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыйын булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Шул юлымнан кабат барам, өмет хаманда эзелми. Моң суланган күзләр генә кабат сине эзли. Бар туктады, яңгыр яумый, мин хаман барам. Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыйын булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыйын булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыйын булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДының абсолют лидерын ачыклаганча, барлык резидентларны искә төшерик. Татарстан Yitirsinler tuvar günler barış şadlık. Ak sirеннәрне күрдем, сирен мәхәббәт кәтердем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Ак балатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомерең буена яратына. Bir ягымда кыя, bir ягымда упкын, йөрәккә кадалган, ашып үткән укына. Şişelerimden, kırı şişekelleri birden, çeşkene bilen yüreğimden, sin özün gelip fikirdik. Kullarıma şeşek tutup senin yanına kilgen idim. Yüzlerine üzülüp bir kararmın diyen idim. Lakin benim ümitlerim kinet kinetik üzüldü. Kıyın buldu mine
шунда белмим ничек соң түзелде. Иптәшләр, әйдәгез интернетта да дус булыйк. Безгә ВКонтакте, Инстаграм, Ютубта язылыгыз һәм шулай ук рәсми төркемгә кирип тә барлык яңалыкларны карап танышып барыгыз. Алдан ук план төзи, вакытны дөрес итеп бүлә, нәтиҗәдә күп кенә эшләр башкарырга өлгерә һәм очрашуга вакытыннан алдан килә. Соңга калган кешеләрне җине сими, ә менә үзе соңга калса 10 тапкыр гафу итенә. Бу сүзләр Шахзат Разметов турында. Ул абсолют лидер. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdun Sen mine Vayıflanma Anlamadım Meni sine Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Tatlıyken vazaplarım Söyünen Yürekkeyim hazır dili Söyüen Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Бәхеттер ул яратып яшәп Шатланып һәр көнгә Хыялымда, өнемдә дә син генә Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mena digen yarın siniken Безнең музыкаль каймак тапшыруда озагына якынлашты. Сезнең белән булдым мин, исемем Назлы Сөнгатова. Алдагы очрашуларга кадәр вакыт һәр вакытта да сезнең файдага уйнасын.